Бабай! Бабай! Нәрсә булды, балам? Бу нәрсә? Кем булды ул? Ул безгә ошамаган. Нигә ул безнең туган йортыбызны җимерә? Урманыбызны кисә. Ә без тик карап торабыз. Ул адам баласы. Кешеләр бик мәкерле, балам. Алардан сак булырга кирәк. Мин моны бик яхшы беләм. Нәрсә беләсең? Сөйләле, бабай. Сөйлә, безнең дә беләсе килә. Безнең дә беләсе килә. Тыңлагыз алайса. Бик күптәннән булган хәлләр бу. Шүрәле. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл. Кырлай диләр. Җырлаганда кишен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тугмасам да мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап шәшкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң зур түгелдер, бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын ва бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләккә җир җиләк. Күз ачып йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби чыршын арат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр, берлә бергә үсә аллы гөлле гөлләр, гөнҗәләр, ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне, төрле төсле күбәләкләр килеп киткән булып тагында шунда чүгәләп. Бер вакыт шух итеп сайрый Худайның кошлары. Китә җаннарны кисеп ярып садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальный, цирк та шул, монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур урман читләре бүлендер диңгез кеби, биниһая бихисаптыр гаскәри чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре, карт бабайларның моны күрсәң бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах, дисәң без ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Җәй көнен яздым бераз. Язмыйм әле кыш күзләрен, алсу йөзле, кара кашлы, кара күзле кызларын. Бу авылның мин җыен мәйдан сабаны туйларын язмыймын куркып, еракларга китәр дип уйларым. Тукта, мин юлдин адашканмын икән бит, күр әле. Әллә ник истән дә чыккан сүз башым бит, шүр әле. Аз гына сабыр ит әле, карием, хәзер язам. Уйласам авылымны, гақлымнан да мин хәзер язам.
Билгеле бу кап-кара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел аю, бүре, төлке, җиһан кырткыч та бар. Һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йомран, пышый, очрата аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга монда җен-пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар диләр. Һич гаҗәп юк булса булыр. Бик калын, бик күп бит ул. Күптә ни булмас дисең син. Очсыз, кырыйсыз күп бит ул. Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле. Гадәтемчә аз гына җырлыйм әле, көйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга, утынга ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән җегет эшкә тотынган баргач ук кисә башлаган утынны балта берлән тук. Җәйге төннең гадәтенчә төн бераз салкын икән. Барча кышкырт йоклаган булганга урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә алны, артны, уңны, сулны белмичә утын кисә. Балтасы кулда, җегет эштән бераз туктап тора. Тукта, шу! Ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп безнең җегет катып кала аягүрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Кашкын җенме? Я үрәкме нәрсә бу? Катышарлык, бик килешсез әллә нинди нәрсә бу. Бурны кәпкә кереп бөгелгәндер тәмам кармак кеби. Төс түгел куллар, аяклар да бутак тармак кеби. Ялтырый ялт киләдер эшкә баткан күзләре. Катышар күрсәң әгәр төннә түгел көндүзләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар маңлаенда мөгезе. Кәкре түгелдер моның бармаклары бик төз-төзен. Тик килешсез, һәр бире дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет син. Мин карак угры түгел. Юлда кисмимен, шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап утырам. Мин әле күргәч сине шатланганымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым, булгалыйдыр. Көлдереп адәм үтергән чакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет. Я җегет, килче, икән уйныйк бераз кети. Яхшы, сүз дә юктыр, мин карышмый уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссең диеп мин уйлыймын. Нәрсә шартың, сөйлә? Бичара адам шикеләм. Тик тиз үк уйныйкчы зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләйм шартымны сиңа, яхшы тыңлап тор. Әнә шунда бар ич, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә.
Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә-бергә ушбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы, шул җиреннән нык кына син тот, и урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде килмичә кире. Китте кушкан җиргә атлап адымын ире-ире. Куйды илтеп авызына эчкән бүрәнәгә бармагын. Карыем, күрдең минде яшь җегетнең кармагын. Суккалыйдыр балта берлән кыстырылган чигә бу. Хәйләсене әкрен-әкрен китерәдер көйгә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр, белми инсан хәйләсен, һич балтага күз салмыйдыр. Суккалый торгач ахырда чи чыгып бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды кысылды шап итеп. Сизде эшне Шүрәле дә, кычкыра да бакыра, сызлана һәм ярдәменә Шүрәлеләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә ялына, тәүбә итә эшләреннән изгелеккә салына. Син бераз кызган мине коткарчы, и адәм гөләм. Мындыйлары үзеңә, углыңа, нәселеңә тимәм. Башкалардан да тидермәм. Ул минем дустым диеп, аңар урманда йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар, җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Тибрәнә дә йолкына бичара гақлыннан шаша. Шул арада яшь җегет өйгә китәргә маташа. Ат башыннан тоткан ул бу Шүрәлене белми дә. Ул моның фирятларын аслан колакка элми дә. Җегет, һич юк икәндер мәрхәмәт хиссең синең. Әйтче, зинһар, мәрхәмәтсез. Кем син? Исемең кем синең? Иртәгә килгәнче дуслар, тәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен сырсалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал. Шын атым балтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу. Бик белеп тор син инем. Шүрәле фирят итәдер, аудан ычкынмак була, һәм дә ычкынга җегеткә бер эш кылмак була. Кычкыра: Кысты! Харап итте явыз болтар мине! Үләм бит! Бу бәләдән кем килеп йолкыр мине? Иртәгесен Шүрәлеләр бу фәкыйрне тиргиләр. Син жүләрсең, син котырган, син тилергәнсең диләр. Әйтәләр: Кычкырма син! Тиз яхшылык берлән тыел! Жүләр! Кысканга былтыр кычкыралармы быел? Бабакай, ни өчен Шүрәле халкы синнән көлгән? Син бит игелек кенә теләдең. Мин аларны кичердем. Алар саташкан гына иде. Алар кешеләрчә фикер йөрттеләр. Шуңа да иң кирәген аңламадылар. Алайса, кешеләр безгә дошманнар? Юк, алар дошман түгел. Алар күршеләр. Кешеләр безнең кебек үк урман балалары. Урман аларны туендыра, саклый, аларга көч бирә. Урман безнең уртак йортыбыз. Кешеләр бу хакта оныттылар. Алайса, аларның исләренә төшерергә кирәк. Ничек? Алар бит бездән курка. Җирнең газиз